Жетер инде, күпме түзәргә була бу язмыш сынауларына. Шул уйлар белән башын катырып йөргәндә сискәндереп телефон шалтырады. Баскан җиреннән кузгала алмыйча бераз шаккатып торды Галия. Ярый, Ходай язмаган эш булмас әле, дип үзен-үзе юата-юата трубканы кулына алды. Исәнмесез? Диде берәү калтыранган тавыш белән. Мин сезне ничә еллар эзлим. Зинһар тыңлагыз, трубканы куймагыз, үтенәм. Бәлки очрашырбыз, минем сезгә сөйлисе сүзләрем бик күп. Сез кем? Мине кайдан беләсез? Дисе дә, күңелендә ниндидер өмет туды Галиянең. Әйтегез, кайда, кайчан, дип ризалыгын белдерде ул. Трубканы тотып башында кайнаган уй хисләрдән аптырап басып торганда, кинәт кенә ишек шакыган тавышка айнып китте. Гафу итегез, көтерлек, түземлегем калмады. Үлеп китсәм, үзем белән алып китәм бит гөнаһымны. Йылый-йылый хатын Галиянең алдына килеп тезләнде. Көтелмәгән бу хәлдән аптырап калды Галия. Апа, торыгыз, ни эшләвегез бу? Сез кем буласыз? Бәлки мине берәрсе белән бутыйсыздыр, дия апаны аякка бастырырга маташты. Юк, мин сине бер кем белән дә бутамыйм. Синең кай җиреңдә, нинди миңнәрең барында, аяк барбакларыңның нинди формада икенлегендә беләм. Тик мине куа күрмә, тыңла зинһар, дип ялварды хатын. Галиянең йөрәккәе сулык килеп, өзелеп төшкәндәй булды. Күңеленә шом керде, нәрсә сөйли бу марҗа, диеп, эшеннән генә ачуланып та куйды. Ай вайына карамыйча тур башына илтеп утырткач, хатын тынычлангандай булды. Яшьле күзләрен Галиягә төбәп, озак кына текәп карап торды һәм әкрен генә: "Минем исемем Валентина. Мин синең әниең", диде. Бүтән кыяфәте, бар күзәнәкләре белән каршы булырга тырышса да, Галиянең йөрәге дөрес дигәндәй гөрселдәп типте. Нишләптер ерак балачактан исендә калган ялтыравык күлмәкле, фәрештәне хәтерләткән хатын-кыз күз алдына килеп баскандай булды. Менә кайдан икән минем зәңгәр күзләрем, сары чәчләрем? Менә ни өчен икән миңа Валя кызы диюләре? Балачакта күршеләрдән шул сүзне ишетеп әнисеннән сорагач, ул аңа елмаеп: "Әйе, кызым, син бит өйдә тудың, сине Валя исемле врач апаң каршы алды. Менә шуңа әйтәләр алар", дип башынан сыйпый, тынычландыргач, ул сүзләрне күпме генә ишетсә дә, игътибар итмичә үсте Галия. Әлбәттә, апасы белән сеңлесенең озын кара чәч тырмаларына карап, шикләнгән чаклары булгалады. Ул чакларда: "Син әбиеңә охшагансың, әнә аның да чәчләре кыска, сирәк", дип юаттылар. Күңеленең бер читендә ниндидер шик кысылып калса да, Галия башка бу теманы кузгатканы булмады. Мәктәпне бетереп, авылдан чыгып киткәч, бөтенләй яңа тормыш башланды. Укыганда тулай торакта төрле милләт яшьләре шау-гөр килеп бергә дус тату яшәде. Дуслары аңа Галиночка дип яратып дәшәләр иде. Аның татар кызы икәненә ышанучы да булмады. "Син шаяртасың", диләр иде. Аннан үзенең Гамилен очратты. Саф сөюләр белән гомергә бергә булырга вәгъдә итеп кавыштылар. Ләкин әллә араларында чын мөхәббәт булмады, әллә Ходай насыйп итмәде, балалары булмады. Тора-бара Гамиле эштән соңарып кайта башлады. Аннан берничә көнгә югалып йөри торгач, бер көнне чемоданын җыйды да: "Башканы яратам, тиздән безнең балабыз туачак", дип чыгып китте. Ялгыз калудан йөрәге сыкранса да, Галия кабул итте Гамилнең китүен. Бала бәхете бирә алмауына үзен гаепле тоя иде ул. Гамиленең бала яратуын, ничә еллар бала туасын өмет итеп яшәгәнен яхшы белә иде. Шуңа аның бәхетенә кымучылыйсы килмәде. Тиз арада гариза язып, тыныч кына аерылыштылар. Галиянең язмышына буйсынып, тавыш күтәрми генә риза булуына Гамил дә аны кызганды бугай. Судсыз гына бүлештеләр. Машина белән дача Гамилгә булды, ә фатир Галиягә калды. Ялгызлык,
Күңел бушлыгы. Өйгә иртә кайтмас өчен озак итеп кибетләрдә, паркларда үз уйларына чумып йөри башлады ул. Танышырга теләүчеләр дә шактый булды, әмма ул мәңгегә бергә булырбыз. Мин сине бер кайчан да ташламам, дип вәгъдәләр биргән Гамиле ташлап киткәч, берсенә дә ышанмады. Менә шулай кинәт кенә ялгыз калып, яраларыннан сыкрап йөргәндә, Аллаһы Тәгалә сынау итепме, бүләк итепме, шушы марҗаны китереп кертте. Марҗа, минем әнием Марҗа. Димәк, кичкенә чакта берәр нәрсә кылына башласа, әнисенең "Кит төртенчек, юләр Марҗа" дип көлүләре юкка булмаган. Юк, әнисе дә, әтисе дә бик яратып үстерде аны. Апа-абыйлары белән дә дус тату булып үстеләр. Әгәр дә алай булмаса, качып яткан шиге көчәеп, аның төбенә төшмәгән булыр идемени ул. Әлбәттә, эзләгән булыр иде үзенең кем баласы икәнен. Аның уйларын аңлагандай, мин сине бер кайчан да истән чыгармадым. Синең бәхетле гаиләдә үсүеңне теләп, сөенеп яшәдем. Үзем бу бәхетне бирә алмауыма üzгәләнсәм дә, синең өчен җаным тыныч булды, диде хатын. Ә сез мине кайда калдырдыгыз? Мин ничек татар гаиләсендә үстем соң? Дип кинәт сорап куйды Галия. Бу сорауны әллә көтмәгән иде Валя, әллә кабат баласы белән аерылу хисләрен исенә төшерүе авыр идеме, калтыранып куйды. Үз кулларым белән биреп калдырдым мин сине. Үз кулларым белән, дип сүз башлады көтелмәгән кунак. Яшьяк, үзем әле бала гына, сине тапкач, әти өйгә кертмәде. Кемнән таптың, шул карасын, диде. Ә синең әти дигән кешең безнең районга практикага килгән бер шәһәр егете иде. Бергә булабыз, практикам беткәч мин сине үзем белән алып китәм дисә дә, сүзендә тормады. Көннәрдән бер көнне бер хәбәрсез китеп югалды. Сине табып больницадан чыккач, әтинең өйгә кертмәвен белгәнгә күрә, сине күтәрдем дә кая барырга белми автовокзалга кереп, беренче автобуска утырып киттем. Миңа кая барса да бар түгелмени? Бара торгач бер татар авылында тукталдык. Мине ниндидер бер эчке көч этәреп чыгарды кебек. Бер куак ышыгына утырып сине имездем дә әкрен генә урам буйлап киттем. Авыл матур, йортлары җыйнак, гөлләр тулы бакчалар, урамнарда балалар уйный. Татарлар балаларны бик яраталар дип күп тапкырлар ишеткәнем бар иде. Менә бер йорт яныннан узып барганда, ишек алдында берничә баланың шундый матур итеп уйнаганнарын күреп туктап калдым. Озак басып торганмын күрәсең. Өйдән урта яшьләрдәге бер хатын килеп чыкты. Ул миңа татарча нидер әйтте, ә мин аңламыйм. Қолы белән ишара ясавыннан өйгә чакырганын аңладым. Минем татар булмавымны белгәч, ул русчага күчте. Хәлемне аңлап сине коендырды, яңа ак җәймәләргә төрде. Ачык йөзле бу татар хатыны безне әниебез кебек кадерләде. Көннәрдән бер көнне кич ире эштән кайткач, алар сөйләшкәннәр күрәмсең. Үзем урнашып тормышны җайга салганчы, сине аларда калдырып тора алуымны әйттеләр. Синнән аерылу бик авыр булса да, бу йортта сине яратуларын күрү күңелемә тынычлык бирде. Тик бер бәхетең булмаса булмый икән шул. Язмыш мине кыен юлдан алып китте. Көннәр уза торды, ә мин үз тормышымны төзи алмадым. Бер вакыт кайттым мин синең янга, сиңа 5 яшь тулгач. Минем ул чакта тормышта җайланган кебек иде. Янымда бай тормышлы баһадирдай ир егет, үзенең бизнесы бар. Синең турында сөйләгәч алып китәргә әзер икәнебезне белгертеп, сөйләшергә барган идек. Миннән хәбәр булмагач, алар инде сиңа таныклык ясатып, үз исемнәренә яздырып куйганнар. Исмеңне генә бөтенләй үзгәртмичә татарчалатып, Галия дип яздырганнар. Шуңа син мине таныгандай бер дә читенсенеп тормыйча итәгемә менеп утыргач, туйганчы кошып, сөеп, муенсамны киертеп калдырган идем. Хәтерли,
Әйе, хәтерле ул муенсаларны Галия. Күпме еллар шул матур, мөләем апаны исенә төшереп, аның йөзен, матур күлмәген, бигрәк тә ялтыр-йолтыр килеп торган төймәләрен күз алдына китереп, киенгәндә аңа охшарга тырышты ул. Муенсаларын мәктәпкә укырга кергәнче салмады. Мәктәптә кияргә рөхсәт итмәгәч кенә салды ул аларны. Югалганнар дип уйлаган иде инде. Әнисе җыеп куйган икән. Мәктәпне тәмамлап чыгарылышка җыенганда чыгарып бирде Галиягә. Бу синең өчен бик кадерле бүләк. Югалтма, дигән иде шул. Менә ни өчен әйткән икән ул аны. Әле хәзер дә исән алар. Назлап төреп куйган җирдә сакланалар. Күрсәтер, һич шиксез күрсәтер ул аларны. Тик хыялыбыз барып чыкмады, дип Галиянең уйларын бүлеп, уфтанып куйды Валя. Гошаны атып үтерделәр, бизнесын алдылар, мине йортыннан куып чыгардылар. Күпме вакыт узгандыр, алар сөйләшеп, елашып, аңлашып тынычланганда караңгы төшкән иде инде. Менә хәзер барысын да беләсең. Ышанасыңмы, кире кагасыңмы, синең эш, дип китәргә җыена башлады Валя. Галия төнгә каршы кая барасың дип Валяны үзендә калдырды. Аңа бер нинди дәлил дә, документ та кирәк түгел иде. Ул йөрәге белән тойды якын кешесен. Менә хәзер аның кайгыртыр кешесе бар. Эштән кайтып кергәндә аны буш өй каршы алмаячак. Якын кешесе көтеп торачак. Бер атна узгач, алар икәү барып, Валя яшәгән авылдагы ишелергә торган кечкенә генә йорттан аның бер чемоданга сыган бар байлыгын алып килделәр. Хәзер Марҗа әнисе белән бергә яшиләр. Валя әнисе гөнаһларын юар өчен чиркәүгә йөрсә, Галия үзен үстергән әти әнисе һәм әби бабалары рухлына дуга кылырга мәчеткә йөрде.